гомумән Халип бит ул яшьләр, Халиптә без яшьләрне ачабыз, яшьләргә ниндидер юл бирәбез, мөмкинлек бирәбез сәхнәдә чыгыш ясарга. Мен үзем 3нче курстан бирле Халип белән эш итәм һәм Халип аркасында гына мин үземә ниндидер ышаныч уяндыра. Шуңа күрә монда шулай ук булды. Мин яздым кемнәр миңа кирәк персонажлар буенча, һәм Луиза белән Илүзә алар уже эзләделәр студентлар арасында. Һәм безгә аларга артистлар, профессионал артистлар кирәк булгач, инде Нурия һәм Гөлназ алар менә, анда прям бик каты профессионаллык кирәк иде. Шуңа күрә профессионал актер бездә икәү, калганнары инде студентлар алды. Кыскача гына тизгенә хәреф хатасы белән шыбыртылганмы анда или тулмаганмы беренчек үзенчәлекле иттереп язылган кыска җайлы шушы Instagram социаль челтәрләр белән бәйле һәм шул кысып тора инде хәзерге вакытта татар әсәрләрен, татар кешеләр язган әсәрләрне күп кеше укымый. Руста да шулайдыр дип уйлыйм, бөтен дөньяда да шулайдыр дип уйлыйм. Менә шушы социаль челтәрләрдә язылган кыскача гына менә шулар аларны кысрыклап чыгаргандыр дип уйлыйм мин. Бүгенге көндә каләм тибрәтүчеләр өчен, язучылар өчен үзләренең иҗатларын киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим итүнең усуллары бик күп. Бу хәтта узган гасырларга караганда да ул вакытта бит инде китап аша гына һәм гәҗит, матбугат аша гына без укучыга җиткерә алганбыз. Бүгенге көндә бихисап каналлар бар, анда Telegram булсын, ВКонтакте, Instagram. Аларның һәрберсендә кулланырга һәм укучыга якынайырга кирәк дип уйлыйм. Безнең кызганычка каршы татар язучылары арасында әле менә шулай Instagram түгел инде, социаль челтәрләрне дә яхшы итеп кулланып, үз иҗатларын пропагандалап, үз укучысын табучылар әлегә сирәгрәк. Менә бу юнәлештә безгә эшләргә һәм замана белән бригадларга кирәк. Дөресен әйткәндә, социаль челтәрләр булган вакытта үз иҗатыңны танытуның әллә нинди авырлыгы юк сыман. Теләге булган һәркем шул Instagram аккаунтта булсын үзенең шигырьләрен, хикәяләрен, үзекләрен куя ала. Ләкин нәкъ менә мондый форматта эшләү, мондый форматта аудиториягә, укучыларга үз иҗатыңны тәкъдим итү бик мөһим.